Үзләренең инде ватан алдында торган бурычларын үтәүче егетләребезгә күп сәламнәр җибәрәсе килә. Исән сау хезмәт итеп кайтсыннар. Һәрбер егет кеше өчен ватанны саклау, хәрби хезмәттә булу ул безнең изге бурыч. Мин үзем шулай ук армиядә хезмәт иттем һәм моның белән инде мин горурланам. Исән сау булып армиядә хезмәт итүчеләр безнең янга кире әйләнеп кайтырлар һәм алга таба үзләренең эшләрен инде безнең районыбыз өчен, республикабыз өчен файдалы итеп оештырулар дип уйлыйм. Армия хезмәте кешене чыныктыра, тормышка ныклап әзерли. Чын егет булып армия хезмәтеннән әйләнеп кайтасың. Безнең егетләребез дә инде уңышлы хезмәт итер һәм шулай ук тыныч тормышта да үзен яхшы яктан күрсәтерләр дип ышанып каласы килә. Дилүс Мәндилевич, сезнең теләкләр? Безнең егетләр исән сау гына әйләнеп кайтсыннар. Победа будет за нами.